Айгүзәл Салават районы, Мәжитов Наил Балақатай районы, Нигъмәтиянова Эмилия Балақатай районы, Садыйков Рамиз Дыуан районы, Ямғырова Ләйсән Дыуан районы, Садыйков Эрик Дыуан районы. Бүгін ярыш конкурс башланған алдына біздің яшьтәр, егеттер, қыздар уктан аттылар, еңеүчеләр бар. Башлай бір 3-нче орындан. Қыздарыбыз да бердім бик шәп. 3-нче орынды яулай Нигъмәтиянова Эмилия. Алкыштарыбызды йәлләмәйбез, дуслар. 2-нче орын Ямгурова Ләйсән. Егеттер арасында 3-нче орынды яуланы Мәжитов Наил. Өмет номинациясында Йөдік Қашы Зөлейха конкурсында еңді Аслыева Айгүзәл. Егеттер арасында халық ижадына тоғрылық номинациясында еңеүче Садиков Рамиз. Рөхсәт итегез 2-нче урындарды игълан итәргә. 2-нче Йөдек Кашы Зөлейха конкурсының 2-нче урынын яулай Ямгырова Ләйсән. Салават Батыры 2-нче урын Мәжитов Наил Балақатай районы. Біз Салават тұқымдары районара конкурсын ситтәрендә Йөдек Кашы Зөлейха конкурсында гран-при яулаучы Нигъмәтиянова Эмилияны бүләкләйбез. Балақатай районы. Біз Салават тұқымдары районара конкурсы ситтәрендә Салават Батыры конкурсында гран-при яулаучы Баширов Нил яулар. Салават районы. Хөрмәтле достар, hörmətli bizim bəygiçilərimiz, sizə ən birinci o Qırız qaynaqlı halıq sizlərə rüxsət etəgəz. Alдағы ижади юлығızda sizə aktiv oңışlar, yanı beyiklər həm oşu konkursa toxtab qalmadı. Alğa həm alğa sizə. Rəhmət barығızға. Салават тұқымы конкурсының баһадир егеттәре, һылу кыздары ысынлап та бүген зур баһага лайык. Туган телебезгә, туган илебезгә, милли мирасыбызга һәм традицияларыбызга тугры булып калгандары өчен ысын күңелдән рәхмәтләребезне белдерәбез.